Коткаручы Кудайыбызның дөньяга ничек килүе турындагы Библиядан алынган тарих. Кешеләрне жазыктан арындыру өчен Алла Тәгалә дөньяга коткаручыны җибәргән. Бу вакытта Израильнең Назарет шәһәрендә саф җөрәкле, эчкерсез Аллага бирелгән Мария исемле бер кыз яшәгән. Ул Йосыф исемле тәүфиклы кешегә уҗаушыланган булган. Алар икесе дә Давид патша нәселеннән булганнар. Бер көнне Алла Мария җанына үзенең фәрештәсен Гавриилны җибәргән. Фәрештә аның җанына килеп әйткән: "Бәхетле син, Мария. Алла Тәгалә синең белән." Мария бу сүзләрнең мәгънәсен аңларга тырышып, аптырап калган. Фәрештә аңарга әйткән: "Мария, курыкма. Катын-кызлар арасында син данлы, баллага узып, ир бала табарсың. Аңарга Иисус дип исем кушарсың. Ул данлыклы булыр. Израиль өстеннән мәңге патшалык итәр. Аның патшалыгының ахыры булмас." Мария аптырап, фәрештәдән сораган: "Бу ничек булыр икән? Мин бит әле кияүдә дә түгел." "Святый тын төшеп, сиңа Алла кодрәте иңәр. Синнән туачак бала изге булыр. Шуңа күрә аны Алла улы дип атарлар." Мария шуны ишеткәч, җавап биргән: "Мин Ходай бәндәсе, алайса син әйткәнчә булсын." Шуннан соң фәрештә китеп барган. Иосиф Марияның балага узганын белгәч, аны ташлап китмәкче булган. Аңарга төшендә фәрештә килеп әйткән: "Иосиф, Марияны катынлыкка алырга курыкма. Аның кырсагында җирткән баласы святый тыннан. Мария ир бала табыр. Син аңарга Иисус дип исем кушарсың. Ул үз калкын жазыклардан коткарыр." Иосиф ишекысыннан уянгач, фәрештәнең сүзен үтәгән. Күп тә үтмәгән, ул Марияга өйләнгән. Шул көннәрдә Рим патшасы карар чыгарган. Һәрбер кеше туган шәһәренә барып, жазылырга тиеш булган. Алар Давид шәһәре Вифлеемга киткәннәр. Анда барып җиткәч, Марияның бала табырга вакыты җиткән. Шәһәргә килүчеләр күп булганлыктан, куну җырты табылмаган. Шуңа күрә аларны төн үткәрергә кайбаннар абзарына керткәннәр. Шул төнне анда Мария баласын тапкан. Ул баланы тереп, терлек ашый торган урынга салган. Шәһәрдән ерак түгел, көтүчеләр сарык көтүе көткәннәр. Кинәт Ходай фәрештәсе күренеп, аларны Алла даны балкышы белән жактырткан. Көтүчеләр моны күреп бик каты курыкканнар. Фәрештә аларга әйткән: "Курыкмагыз. Мин сезгә зур сөенеч әйтәм. Бу бөтен кешеләр өчен булыр. Бүген Давид каласында коткаручы Христос Ходай туды. Ул Ажыр мал-туар абзарында жата. Сез аны анда табырсыз." Кинәт Алла фәрештәсенә тагын бик күп фәрештәләр кушылып, Аллага дан җырлаганнар. Фәрештәләр: "Күктәге Аллага шөкер. Җир өстендә тынычлык. Кешеләргә яхшы хәбәр." Шуннан соң көтүчеләр сарыкларын калдырып, коткаручыны күрергә шәһәргә килгәч, баланы тапканнар. Аны күргәннән соң бу турыда бүтәннәргә дә сөйләгәннәр. Кешеләр аларның сүзләрен ишеткәч, исләре китеп тыңлаганнар. Барысы да фәрештә әйткәнчә булган. Бу вакыйга Иисус Христосның дөньяга килүе белән жаңа гасырны башлап җибәргән. Хаҗыр ел санаулар Иисус Христосның туыннан башланган.